أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Баршаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык, күпме генә сөйләсәк тә сөйләп, аңлап, шөкер итеп бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче, бердән бер Раббыбыз, бердән бер хак илаһыбыз булган Аллаһы Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Аллаһы Тәгаләнең безгә бүләк итеп биргән Рамазан айын зурлап, изге гает көннәрендә Аллаһ йорты булган мәчетебезгә, олуг бәйрәмгә килгән кардәшләрем, һәр кайсыгызны изге Рамазан гаетләре белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Аллаһы Тәгалә ай дәврендә тоткан уразаларыбызны, укыган намазларыбызны, кылган, ялварып сораган дуаларыбызны кабул итсен. Рамазан гаетләре мүбәрәк булсын, дусларым. Раббым Аллаһ шулай итеп безне җәй уразасы белән сыный. Җәй уразасы кыш уразасыннан катлаулырак, авыррак һәм мәшәкатьлерәк булса да, Аллаһы Тәгалә ярдәмен дә, сабырлыгын да, җиңеллеген дә безгә үзе бирә. Җәйге розаның озын һәм мәшәкатьле булуы, ирен һәм авызларның кибүе күпләр өчен бу гыйбадәтнең чын тәмен, хакыйкый ләззәтен татырга насыйп итә. Җәйге Рамазанның көннәре озын, төннәре кыска булуы безне изге айда үйләребездән чыгарып, мәчетләргә җыя. Күңелләрне Аллаһ йортлары белән ай дәврендә бәйләп торды. Әлхәмдүлилләh. Казанның 70-кә якын мәчетләренең яртысында диярлек авыз ачу мәҗлесләре өзелмәде. Гыйбадәтнең мәшәкатьле булуы халкыбызны тагын да берләштерде. Бер байрак, бер изге гамәл астына җиде. Уйлап карагыз, менә шушы мәхәлләдә генә көн сайын 500-дән артык кешегә ифтар табыннары хәзерләнде. Һәм бер айга 2 миллион 250 мең сумлык ризык хәзерләнде. Һәм кимендә ай буена менә шушы мәхәлләбездә 15 мең кардәшебезне ифтар табыннарында кунак иттек. Монда кайберәүләр сөйләргә яраткан гарәпләрнең дә, әлхәмдүлилләh, төрекләрнең дә бер тиен акчасы юк. Мәчет яки хөкүмәт акчасы да кермәде. Барысы да халкыбызның хәләл акчасы. Аллаһ разый булсын. Бу мөселман өммәтенең изге айда изгелек кылуда тырышлыгын күрсәтә. Азиз дусларым, бүгенге бәйрәм вагызында сезне сөекле пәйгамбәребез белән булган бер вакыйганы сөйләп китәсем килә. Әлеге хадистә фикерле белүчеләр өчен зур гыйбрәтләр, безгә тормышта җитмәгән дәресләр бардыр. Әлеге хадис Имам Муслим хадисләр җыентыгында килә. Димәк, ул сахих дәрәҗәсендә. Бер вакыт сөекле пәйгамбәребез үзенең шулай сахабаларын җыеп утырганда, алар яныннан бер җиназа үтеп бара. Ягъни кемдер вафат булганда, шушы
җиназаны соңгы юлга озаталар. Шул вакыт Аллаһ Тәгаләнең илчесе утырган җиреннән сикереп тора. Аның торуын ишеткәч, аның урыныннан торуын ишеткәч, күргәч, бер вакыт әйтә: "Я Расулаллах, ул бит мөселман түгел ди. Ул бит бер яһуди ди. Иудей, ягъни безнең әйткәндә хәзер инде еврей дип әйтәләр, шулай бит. Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез аның исе китми. Ул әйтә: "Ул да җан иясе кеше түгелмени" ди. Ягъни ул дошман, ул кеше түгел, ул фәлән, ул тегән дими. Ул вакытта Мәдинәдә мөселманнар белән яһүдләр арасында низаклар була. Бөтен әйбердә шума гына булмый. Ләкин шуңа карамастан, сөекле пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең мәхлугы кеше дигән затка үзенең кадер-хөрмәтен күрсәтә. Ул да җан иясе кеше түгелмени дигәч, аның кырындагы сахабалары да торып, күздән югалганчы ул кеше басып озатып калалар. Менә бу хадис Сахих Муслимда килә. Әлеге хадистан чыгып, иң элек үземә, аннан соң сезгә кайбер насихатларны җиткерәсем килә, Раббым ярдәменнән ташламасын. Һәм иң беренче насихат, мөхтәрәм җәмәгать, ул кеше гомеренең кыйммәте. Адәм баласының тормышы, аның гомере бик кыйммәт. Ләкин кыямәт җитәрәк, кешеләрнең иманнары кимер, кешеләрнең кыйблалары бетер. Һәм шул вакытта сөекле пәйгамбәребез кешеләр бер-берсенең канын кыя башларлар ди. Үтерүче ник үтергәнен белмәс ди. Үлеп калган, үтерелгән кеше аны ник үтергәннәрен белмәс ди. Ягъни бик күп сугышлар, бик күп шушы кан кыюлар булыр ди. Кызганыч, күпчелек кешеләр кеше гомеренең күпме торуын белә дә, аңлый да алмыйлар. Ярый, ата-ана баласын авырлык белән тудырып, күпме гомерен, күпме кешен шуңа сарыф иткәннән соң, ата-ана баласының гомерен кадерли ала. Әмма кеше дигән затның хакыйкый бәясен юктан бар итүче хуҗабыздан башка беркем дә белә алмый. Чөнки Аллаһы Тәгалә һәр кайсыбызны аналарыбыз карынында күзәнәкләп җиде. Урысча әйткәндә, паклеткам собирал. Күкләрдән иңдереп шушы бала яралгысына җанырды. Һәм ул кеше булды. Кешенең яратылуы, дөньяга килүе, үсеп ныгуының никадәр зур һәм катлаулы юл булуын Аллаһы Тәгалә үзе генә белә. Шуңа күрә ул Коръәни Кәримдә әйтә: "Кул ди, әйт кешеләргә, сөйлә ди бу хакта, һәм мин дә сөйлим. Валлази аншаакум, Аллаһ сезне юктан бар итте ди. Ва җа'ала лакумус-сам'a, сезгә ишетү өчен кулак бирде ди. Вал абсар, күрү өчен сезне күзле итте ди. Вал афида, сезгә йөрәкләр бирде, аң белем бирде. Калилан ма ташкурун ди. Сез бит бик аз шөкер итәсез ди. Бик аз бит сезнең шушы гомерегез, саулык, сәламәтлегегез өчен рәхмәтегез ди." Менә җәмәгать, ислам динендә Аллаһы Тәгалә ни өчен ана дәрәҗәсе дигән, хатын кызга ана дәрәҗәсен бирә. Кеше заты яралганда ата белән ана үзләренең улуг өлешләрен кертәләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларның шушы кешене бу дөньяга китерүдә, ул кешене тәрбияләп үстерүдә ата-ананың
өлешләрен зур икәнен белеп, Аллаһ Тәгалә үз хакы белән Коръәндә берничә урында ата-ана хакын тигез итеп куйды. Ниса сүрәсенең 36-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вағбудуллаһа ва ла тушрику бихи шай'a." Аллаһы Тәгаләгә генә гыйбадәт кылыгыз. Аңа бер кемне дә тиңләп, аннан башка бер затка да гыйбадәт кылмагыз. "Ва бил валидайни ихсана." Ата-анагызга карата игелекле булыгыз ди. Ата-анагызга игелекле булыгыз ди. Кешенең яратылуында, дөньяга килүендә һәм кеше булып әверелүендә аеруча зур өлешне кем кертә? Газиз әниләребез кертә. Аллаһы Тәгалә аналарга рәхмәт әйтеп, аларның авыр хезмәтен кат-кат Коръәндә искә ала һәм безгә дә моны кем генә булсаң да, зур җитәкче булсаң да, ил башлыгы кем генә булма, анаңның дәрәҗәсен, аның кадерен, хөрмәтен Аллаһ Тәгалә онытмаска буйыра. Ва вассайнал инсана бивалидей. Аллаһ Тәгалә Луқман сүрәсендә әйтә: "Менә кешегә ата-анаңа игелек кыл дип васият иттек" ди. Ни өчен ата-анага игелек? Хамалатху уммуху вахнан гала вахн. Аллаһ Тәгалә санап китә. Менә анасы ди, үз баласын авырлык өстенә авырлык кичереп карынында күтәрде ди. 8-9 ай буе менә бу кеше, без һәрберебез дөньяга килсен өчен хәсрәт өстенә хәсрәт кичереп, газиз әнкәләребез безне үз карыннарында күтәреп йөрттеләр. Күпме авырлык. Без ирләр, без аны аңлый алмыйбыз. Без бит илтеп куябыз да чәчәк белән барып алабыз. Шулай бит? Безнең бөтен эшебез шул. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Авырлык өстенә авырлык белән ана баласын карынында күтәрде. Ва фисалуху фи амайн." 2 ел күкрәк сөтен имезеп үстерде ди. Әле бит бала туды да хәсрәт битте түгел, башланды гына. Анишкурли вали валидайк ди. Шуңа күрә миңа рәхмәтле бул. Сиңа шундый әти, әни биргән өчен һәм ата-анаңа рәхмәтле бул. Һәм онытма, кыямәт көнендә минем каршыма кайтып баскач, моның өчен җавап бирәчәксең диде. Һәм шуңа күрә җәмәгать, хатын-кыз ана дәрәҗәсен алганнан соң, Аллаһы Тәгаләнең бер мәхлугы аның аша яралып үсеп бу дөньяга килгәннән соң, аның дәрәҗәсе шундый арта. Чөнки бу хатын-кызга, яшь кызга ханым гына түгел, ул ана дәрәҗәсе бирелә. Шуңа күрә исламда, карагыз, берничә генә мисал китерәм. Әгәр дә авырлык хәлдә бала тапканнан соң күп аналар вафат була, үлә, ул ана үлә икән, ул шаһид китә. Янәсе сугышта дошманнарга каршы корал тотып чыгып, шунда егылып калган каһарман кебек, ана Аллаһ каршында шаһид булып китә. Кыямәт көнендә баласы җәннәткә кирми торыр ди. Хәтта анасын үзе белән алып кергәнче ди. Киндегеннән тартып, Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтә, шул бала, ягъни ана карынында булды бит, анасын да үзе белән җәннәткә кертер ди. Без беләбез шулай ук фикъ фәненнән бала тапкач, Аллаһ Тәгалә җиңеллек йөзеннән хатын-кызга 40 көн отпускной бирә. 40 көн ураза тотмый, намаз укымый, чөнки аңа төзәлергә кирәк. Аңа сауыгырга кирәк, аңа ял итәргә кирәк. 5 вакыт намаз. Юк, ул аны укымый, ул хәтта шуннан да ял итә. Авырлы булганда, баласын имезгәндә, балага зыян келәм дип курка икән, уразасын тотмый. Башка вакытта тота, ләкин Аллаһ Тәгаләнда да җиңеллек бирә. Менә бу аның шушы кешене дөньяга китерүендә зур өлешен күрсәтә. Һәм җәмәгать, кеше гомеренең кыйммәте ул аның син шул милләт әһле, син шул дин кешесе булган өчен генә түгел. Кешенең диненә карамастан,
Кешенең милләтенә карамастан, ул кешедә кеше исеме тора. Һәм кеше дәрәҗәсе тора. Җәмәгать, әлбәттә үз динеңнән, үз милләтеңнән булган кеше җаныңа якынрак. Әмма ләкин кеше нинди генә милләттән булмасын, нинди генә диннән, яки бөтенләй Алла сакласын, динсез булмасын, мөхтәрәм җәмәгать, аның өстендә кеше хакы тора. Кеше хакы бар. Һәм кеше булганы өчен генә дә без аның хакын хакларга һәм аны хөрмәт итәргә тиеш. Сөекле пәйгамбәребез вакытында, яңадан әйтәм, менә пәйгамбәребез шул яһудны басып озатты бит, ул бит аны тиктималга ала эшләмәде. Конфликтлар бар иде яһудлар белән. Теге яктан, бу яктан бар иде төрле бәрелешләр. Ләкин шуңа карамастан, сөекле пәйгамбәребез бөтен өммәтенә насихат бирде. Кеше хакын һәр вакыт хаклагыз диде. Һәм кая гына үзенең сахабаларын җибәрмәсен, кая гына үзенең сахабаларын җибәрмәсен, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нишләде? Кеше хакына керә күрмәгез диде. Рәнҗетелгән кешенең дуасыннан сакланыгыз диде. Ни өчен? Чөнки рәнҗетелгән кеше әллә нинди динсез булса да, бер сакаллы мөселман егете яки яулыклы мөслимә кызы бер динсез кешене килеп рәнҗетә икән, һәм шул динсез, Алла сакласын, аны каргап, нахакка түгел сәбәп белән дуасын кыла икән, Алла сакласын, аның дуасы кабул була. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез сакланыгыз рәнҗетелгән кешенең дуасыннан диде. Икенче бер хадис, бик хикмәтле хадис. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, дошманыбыз иблис, шайтан, һәр көн үзенең ярдәмчеләрен каршына җыяда, планеркага, шайтаннарда да планерка бар. Көн сайын үткәрә. Һәм нәрсә эшли? Көн сайын ярдәмчеләрен җыяда, арадан кайсыгыз яхшырак эшли, шуңа бүләк бирәм дип әйтә. Һәр көнне шайтаннар кем нәрсә эшләде, отчетка килә. Һәм бүләк көтәләр генеральный шайтаннан. Шуннан соң бер кеше килә дә әйтә, дип сөекле пәйгамбәребез. Шайтан әйтә, кем бер иманлы кешене хак юлдан адаштырса, мин аның башына таш кидертәм ди, королевский корона кидертәм ди. Һәм шайтаннар тырышалар. Шуннан соң берсе кайтып әйтә, эй, иблис ди, бүген мин изгелек эшләдем ди. Ягъни аныңча, нишләдең? Бер ир белән хатынны талаштырдым ди. Талаштылар әйбәтләп ди. Шуннан соң, ярар, талашсалар яңадан дуслашырлар ди. Зур эшкә санамый нишләптер. Икенчесе кайта да әйтә, бер кешегә ди, мин ата-анасын рәнҗеттердем ди хәтта. Ата-анасын рәнҗеттердем ди. Иблис әйтә, ярар, ул килеп гафу үтенер дә ди. Әтә-әнисе аны кичерер, гафу итер ди. Өченчесе килә дә әйтә, бер мөселманны ди, Аллаһтан башка бер затка табындырдым ди. Уйлап карагыз, ширк кылдырдым ди. Иң зур гынах. Шуннан соң иблис бераз сискәнеп куя, ярый, менә син ди, тажга кандидат ди. Бу бит иң зур гынахлыны шәтте. Шуннан соң тагын бер шайтан килә. Дүртенчесе пәйгамбәребез әйтә, ул әйтте ди, эй иблис, ике кешенең арасына шул кадәр кирдем ди. Арасында шул кадәр низак, конфликт ясадым ди. Берсе икенчесенә корал күтәреп аны үтерде ди. Шуннан соң иблис, менә син таш киюче дип, шуңа таш кидертеп куя ди. Менә бу хадис ни өчен монда ата-анасын рәнҗеткәнгә дә түгел, хатыны белән талаштыручыга да түгел, хәтта ширк кылдыручыга да кидертмәде, ике кешене талаштырып, корал күтәртеп, берсе икенчесен үтерткән кешегә кидертте. Менә моның сәбәбе шунда, җәмәгать. Кеше үз тормышында нинди генә гынах кылса да, аны төзәтергә була. Хатыныңа яман сүзләр кычкырсаң, кайтып гафу үтенергә була. Шулай бит? Ул да синең каршыңда гафу үтенә аласың. Урланган малны кайтарып бирергә була. Хәтта ширктән дә тәүбә итәргә була. Ләкин кеше гомерен үзгән кеше
аңа кире гомерен кайтара аламы? Гомерлеккә төрмәгә утырса да, ата-анасына баласын үтергән өчен баланы кайтарып бирә алмый. Гомер буе шуларга кул булып яшәсә дә, ул аларның бәгыр җимешләрен кайтарып бирә алмый. Ягъни бу гынах кайтарылып булмый торган, төзәтелеп булмый торган. Шуңа күрә Иблис үзенең дәрәҗәле таҗын аңа бирде. Менә җәмәгать, Алла сакласын, еш кына кешеләр арасында кеше гаебе белән башкалар үлә. Кемдер эчкән хәлдә, исерек хәлдә белә торып, руль артына утыра. Һәм кеше таптата, һәм кешенең гомерен җимерә. Аннан тегендә чаба, монда чаба, жайлый, майлый, төрмәдән, җәзадан котылмакчы була. Җәмәгать, кай вакыт бу дөньядан җәзасын алсаң, бәлки теге дөньяда шушы гынахың өчен әзрәк белер. Кыямәт көнендә сөекле пәйгамбәребез әйтте, бер кеше канга батып килер ди, һәм үзе белән җитәкләп, сүрәп икенче бер кешене алып чыгыр ди. Һәм Аллаһ каршына басып әйтер ди: "Я Раббым, соралы бу кешедән, нигә мине үтерде ул ди? Менә нигә минем гомеремне килеп өзде ул ди? Аңа ничә яшь булган? Аллаһ белә, 20 яшьме, 15 яшьме, 30 яшьме, 40 яшьме, 50 яшьме, айырма юк. Ул килер дә әйтер ди: Раббым, соралы моннан, нигә минем гомеремне өзде ул дип әйтер ди." Шуңа күрә җәмәгать, хөкүмәт законыннан кемдер котыла алса да, ниндидер юллар белән, Аллаһының законыннан котылып булмый. Кемдер белә торып, кешеләргә үлем сата, байым дип, кешеләрнең язмышын җимерә, наркотик сата. Шул авырулардан халак булучылар өчен ул бит кыямәттә җавап тотачак. Бүген җир йөзендә күпме халыклар арасында низак, фитнәләр бара. Вакыты белән ул низаклар кан түгелүгә китерә. Гарәп илләрендә, шулай бит Израиль белән Филистин арасында нинди низак күрдек бездән ерак түгел. Украинада күпме кан әле хәзердә тынышып булмый. Сугыш башында торучыларның әлбәттә акланулары булса да, монда бит гади халык корбан китә. Ул сабыйлар, менә шунда күпме балалар, Сириядә күпме балалар үлде. Шулай бит кемдер халифат төзим ди, кемдер тегене төзим ди. Ул балалар белмиләр, аңламыйлар, тегеннән аталар, моннан аталар. Булар да Аллаһу акбар дип кычкыра. Булар да Аллаһу акбар дип кычкыра. Балалар үлә. Бит шушы балалар кыямәт көнендә киләчәк. Аллаһ каршына басачак та әйтәчәк: "Я Раббым, нигә безне алар үтерделәр? Менә бу абыйлар нигә безне үтерделәр? Без нәрсә эшләдек соң?" дип алар сорау бирәчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә бөтенесеннән җавапны тартып алачак. Шуңа күрә җәмәгать, гомерне Аллаһ Тәгалә бирә икән, аны алырга да ул гына хаклы. Гаепсез кешенең җанына кул сузу иң зур гынахларның берсе булып тора. Хәтта үз карынында күтәреп, баласын тудырган анага да үз баласын үтерергә хак бирелмәгән. Тумас борын яки тугач халак ителгән бала кыямәт көнендә Аллаһ каршына басыр да, һәм Аллаһ Тәгалә аннан: "Сине, эй бала, нинди гынахың өчен үтерделәр соң?" дип сораячак. Шуңа күрә сабый үзен үтерүче анасы булырга мөмкин, табибны да булырга мөмкин. Раббым, менә шушы минем гомеремне халак итте дип әйтәчәк. Шуңа күрә җәмәгать, исламда кешенең хәтта үз гомеренә дә кул салырга, кул сузарга хакы юк. Һәм яшьләргә өлкән буынның хәйр фатихасы белән бу хакта берничә сүз кыскача гына русчада әйтеп китәсем килә. Чөнки бу яшьләр арасында үз-үзенә кул салулар кызганычка каршы бик күп. Дорогие братья, сегодня, несмотря на то, что сегодня у нас праздник, я поздравляю всех, кто не понял меня на татарском языке, с этим замечательным праздником. И сегодняшнюю тему проповеди я посвятил тема цена человеческой жизни. Всевышний Создатель людей, только Он знает истинную цену жизни. И вот, к сожалению, многие сегодня люди не понимают, какова цена жизни человека. Аллах создал человека и сделал его жизнь абсолютно неприкосновенной. Не человек, а Всевышний собрал нас по клеткам в утробах наших матерей. И создание человека является величайшим чудом, знамением Аллаха,
который указывает на Его величие, на Его мощь и безграничную милость. Поэтому Аллах Тааля сказал: «Вафи анфусикум», и в вас самих чудо и знамение, афаля тубсирун, неужели вы не видите? Некоторые люди ищут чудо, когда видят какое-то облако, может быть, похоже на имя Аллаха, да? Они начинают это фотографировать, выставлять в Инстаграм, Фейсбук. Вот, я видел чудо. Аллах Тааля говорит: посмотрите на зеркало и увидите чудо. Вафи анфусикум, и в вас самих. То, что люди видят. То, что один глаз не здесь, а другой здесь. Не здесь. То, что у нас красота, облик, уши, зрение, руки, ноги, это и есть чудо. Поэтому Аллах говорит: афаля тубсирун. Неужели вы не видите? К сожалению, вот это чудо, знамение Аллаха, сегодня разрушается руками самих людей. И вот хочу именно вот молодежи сказать несколько слов про суицид. Аллах Тааля запретил людям посягать не только на чужую жизнь, но даже на собственную. Потому что в основе твоя жизнь, твое тело, это не твое. Это тебе кажется, что оно твое. Как хочу, куда хочу, туда лечу. Как хочу, так и поступлю. В основе Аллах передал его тебе только во временное пользование. Ты не создавал это тело, ты не родил и не растил его. Поэтому ты никакого не имеешь права посягать на свое здоровье и на свою жизнь. В России, к сожалению, в некоторые годы статистика показывает, что количество самоубийств за год оказывается больше, чем убийств. Это получается, нас от кого нужно защищать? Не от бандитов, не от каких-то террористов, а других. В первую очередь нужно нас защищать от самих себя. Закон предусматривает ответственность только за чужую жизнь. Раньше, ладно, в татарских деревнях, безнің бабайлар, раньше, кто посягал на свою собственную жизнь, кто убивал себя, они на кладбище их не пускали. Они не хоронили с мусульманами. И вот это как-то многих останавливало, устрашало. А сегодня, когда многим говоришь: нельзя так делать, они говорят: на земле не останусь. Найдется какой-нибудь мулла, придет и похоронит, как нормального человека. Когда я с нашим уважаемым муфтием Камиль Хазратом был в Чечне, там встречались с молодежью, разные были. Вот действительно, эта молодежь, это та молодежь, которая видела войну. Вот бізде айталар ведь суғыш шыры балалары. Они видели войну. Многие они потеряли отцов в 90-х годах. Дедушек, дяди потеряли. Они сегодня живут с мамами, так ведь. И вот когда у меня дошла очередь до этого вопроса, да, про суицид я у них спросил: у вас есть в Чечне суицид? Они мне сказали: какой суицид? Мы только начинаем жить. Мы только начинаем нормально жить. И они говорят: после войны, Хазрат, не хочется умирать. И у них с детства такое воспитание: слезы матери. Они боятся слез матери. Они говорят: мать тебя родила, мать тебя кормила, она вырастила, столько вытерпела, и вот ты стал джигитом. Пришла какая-то проблема, и вместо того, чтобы решать эту проблему, радовать свою мать, свою сестру, то, что ты мужчина в семье есть, ты решил уйти из этой жизни, убежать от проблемы. Эти слезы матери, которые она прольет во время похорон своего сына, Аллах никогда не простит. И за это человек будет гореть в аду. Вот так они говорят. Вот так они говорят, и они боятся этой темы, и даже открывать эту тему. И как бы тяжело не было, человек в жизни должен бороться. Аллах дает людям только посильные им испытания. Если пришло испытание, значит, в тебе есть силой победить это. Поэтому Аллах создает, дорогие братья, и только Он вправе забирать нашу жизнь. Хам жамагат, исламда хатта жоны шыққан, өлген кішінің де қимметі дәрежесі бар. Сүйіклі пейғамбарыбыз вафат болған туғанларыбызның хақларын үтәргә үйретті. Әгәр дә кеше, мөселман кешесе, татар кешесе, үзбәк кешесе, таҗик кешесе, Азәрбайҗан үзен гомер буе мөселман дип йөргән кеше үлгән икән, бөтенебезнең өстебездә бурыч, аны дуга белән озатырга тиеш. Аңа без җиназа укырга тиеш.
Біз аны гробқа салырға түгел, біз аны юып, сабый баланы, мына кімнің мәйіт юғаны бар? Сіз менен біле келешірсіз. Сабый баланы юған кебек юасың. Бір қоя ю оландай қадір құрмет. Алдын артын юасың, сабыйның да шулай бит. Жирәнмеші, рахмет, Алланың рахметі яусын, бабайларыбыз баралар, қай вақыт туғаннары кіре алмайды. Сабый баланы юған кебек юып, аппақ күлмәкләргә кидертеп, ғайыттәгенә түгел, bu dünyadan da uzatабыз. Ак күлмәкләр кидертеп, җиназа дугалары белән uzatабыз. Менә бу әйбер бер кашанда бетергә тиеш түгел. Чөнки кешенең гомере исән булса да, хәтта үлгән булса да, безнең өчен кадерле. Шуңа күрә җәмәгать бүген дә тормыш тәгәрмәче, котышкыч тизлектә әйләнә торган заманда, яшь буыннар тиз үзгәргән вакытта безгә бик авыр, гасырлар буена сакланып килгән гореф-гадәтләребезне саклау. Кай вакыт яшь гаиләдә әти үлсә, өйгә дә кайтасылары килмәй. Моргта гына. Акча бирәләр дә. Әнә Марфа Петровна жусын. Үзенең дә тахараты юк. Жусын, шлангы ситтереп, мөселманны юа да. Аннан соң әйтәләр, пускай мулла посчитает диләр. Алай ярамый бит. Тиздән димәк, җиназаны да үзләре укыячаклар. Әгәр дә без моның өчен көрәшмәсәк. Шуңа күрә җәмәгать исламда галимнәребез әйтте, вафат булганнарны сүгү, исәннәрне сүгүдән куркынычрак диде. Чөнки сөекле пәйгамбәребез әйтте, вафат булганнарыгызны сүкмәгез, моның белән исәннәрегезне рәнҗетерсез диде. Менә шуңа күрә җәмәгать кеше гомере, адәм гомере ул кыйммәтле. Һәм ул кыйммәтен замана үзгәрсә дә югалтырга тиеш түгел. Һәм кеше гомеренең кыйммәте өчен biz көрәшергә тиеш. Менә кичкенәдән балаларыбызга өйрәтергә тиеш. Җиңел түгел бала үстерү. Җиңел түгел аннан кеше ясау. Шуңа күрә 20-30 яшькә җиткәч, ниһаят, наконец-то димен русча, әнисенә, әтисенә ярдәмче булырга тиеш иде. Менә не разделил любовь, кайдыр барганда сикергән, кайдыр барганда менгән. Алай ярамый. Ярамый. Кеше гомере кыйммәтле булырга тиеш. Шуңа күрә без мөселманнар иң беренче менә моның үрнәге булырга тиеш. Без Раббым Аллаһ безгә сугыш афәтләреннән Аллаһ сакласын безне. Раббым Аллаһ безгә менә шушы үтерүче ник үтергәнен, үтерелгән ник үтерелгәнен белмәс дигән нәрсәләрдән сакласа иде. Раббым Аллаһ безгә яшь буынга, өлкән буыннарны хөрмәтләргә насыйп итсә иде. Өлкән буынга, яшь буынга изге дуга кылырга Раббым насыйп итсә иде. Бердәмлек, татулык бирсә иде. Һәм инде менә шушында ай дәврендә безгә хезмәт иткән. Әлхәмдүлилләh, менә көн сайын мәчетләребез, шушы чатырлар тулы булды. Әлхәмдүлилләh, безгә хезмәт итте егетләребез. Анда безнең мәдрәсә тулы кызларыбыз, мөслимә кардәшләребез күпме кеше хезмәт итте. Аллаһ Тәгалә алардан разый булсын. Көн сайын кемдер үзенең хәлал акчасын килеп, менә монда бәйрәм ясады. Аллаһ Тәгалә алардан разый булсын. Күпме кешеләр мохтаҗларга фитра садакалары бирде. Бүген кичә шулай бит 3нче көнне Аллаһ Тәгалә разый булсын. Һәм инде җәмәгать менә моннан 90-100 ел элек кемнәр килеп шушы урынга мәчетләргә нигез салган булсалар, кемнәр шушы авырлык белән мәчетләрне торгызган булсалар, бер көндә салынмаган мәчет, шулай бит. Хәтта әйтәләр, рәхәтләнеп бер гаит тә укый алмаганнар бит шушында. Шулай бит, җомгалар да укый алмаганнар, ләкин үтте бит вакытлар. 80-90 елдан соң, әлхәмдүлилләh, без мәчетләргә түгел ишек алларына сыймый башладык. Шуңа күрә менә ул бабайларның, ул әбиләрнең дә Аллаһ Тәгалә рухларын шат кылсын. Әлхәмдүлилләh, 90нчы елларда Исхак бабайлар, Аллаһ разый булсын, Исхак хәзрәт үзенең командасын җыеп, әлхәмдүлилләh, шушыларны кире кайтарып алганнар. Һәм ничә ел шушында имамлык итеп, Аллаһ Тәгалә аның да рухын шат кылсын. Без алар өчен дуга кылуны туктатырга тиеш түгел. Һәр вакыт алар өчен дуга кылып, менә шушы җирлектә, шушында сәҗдәләр кылынган сайын, Аллаһка шөкер, мәдрәсәдә балаларга Коръән мәктәбен ачалдык. 72 бала менә узган елны йөрде. 72 бала йөрде. Менә шул балалар bir хәреф укыган сайын, шул бабайларга, шул апаларга әҗре барсын иншалла. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә барысыннан да разый булса иде. Хәзер иншалла укырбыз сезнең белән гаит намазын. Аның аермасы шунда, ул 2 рикагать гади без белгән намаз, ләкин 2 җирдә аның аермасы бар.
Ике җирдә. Беренче рәкагатьтә мин Аллаһу акбар дип сезнең белән бергә тәкбир әйтеп кулны баглыйбыз һәм субханака дугасын укыйбыз. Субханак Аллаһумма бихамдик дип. Аннары соң Фатиха сүрәсе укый башлаганчы, Фатиха сүрәсе укый башлаганчы 3 мәртәбә Аллаһу акбар дип Аллаһ Тәгаләне 3 тапкыр биеклибез. Аннары соң мин Фатиха сүрәсе белән бер сүрә укыйм. Һәм икенче рәкагатьтә мин укып бетергәч, Аллаһу акбар дигәч, төшеп китмәгез, 3 тапкыр Аллаһу акбар дип әйтәбез, аннары соң гына руку кылабыз. В двух местах различия, 2 ракагата намаза. Первый после Субханак Аллахумма бихамдик до суры Фатиха мы 3 раза Аллаху акбар говорим. Второе различие на втором ракагате, когда я завершу кираат, я скажу 3 раза Аллаху акбар, вы за мной, и на 4-й раз только мы на руку спускаемся. Набу аның айырмасы була. Аннары соң кыска гына хутба, чөнки пәйгамбәрбез гайб хутбасын намаздан соң сөйләгән һәм бер-беребезгә матур итеп дуга кылып тамамлыйбыз да. Аннары соң минем сезгә үтенечем, урыннарыгыздан күчмисез. Безнең инде менә егетләребез, алар солдат кебек көтеп торалар команданы. Алар безнең арага өстәлләрен җәяләр, иншаллах. Һәм без сезне элек-электән татарлар яратып ашаган борай боткасы белән сыйлыйбыз, иншаллах. Төне буе йокламыйча поварларыбыз пешерде, ай буе йокламадылар. Без инде уйладык шулай, нәрсә пешерергә микән дип. Борай дигән ботканы әле күбегез ашаганыгыз юктыр. Ул татарда элек бодай булмаган бездә борай булган. Урысча полбы була инде. Менә безгә шундый файдалы ул, безнең бабайлар ашаган шуны. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә без сезне Аллаһ теләсә инде дуга кылып тордык. Пешсен инде яхшылап дип. İnşallah aşıkmağız burayı butkası bilen sıylab jiberibіз. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike la. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve men itteba'a. Aziz Müslüman kardeşlerim, özünün faziletli günleri bularak Allah Teala bizge izgi Ramazan ayın, izgi Kadir kişlerin, izgi Kurban günlerin, izgi Aşura, Arafa günlerin birdi hem bizge. Şuşu günlerde kübrek ayrıca tırışlık ko'rsatib, Allah'ın rizalığın alırga, Allah'ın mağfiretin tabıp, günah hatalarımızdan arınırga, paklanırga Allah Teala bizge nasip etti. Şuşu Ramazanda Allah'ın bülegi, hem bu gayet bayramları da Allah'ını zorluy turgan, biyikli turgan günler bulup tura. Şuna göre eydegiz, Allah yurtlarına gelip, şuşunda Allah Teala'ga dualar bilen, Allah Teala'ga tekbirler bilen anı zorlayıp, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Aziz kardeşlerim, izgi Ramazan aylarında uraza tutu, kişilerin kıyam turu bir şatlık. Əmmələkin şuşu kılgan tırışlıklarının kabul buluğun bilü, tağında zor şatlık bulup tura. Şuna göre Rabbim bizge kıyamet günlerinde Allah-u Teala'nın şuşu uraza tutuşular için əzirlegen şatlıkların kururge, duyarga hem dünyada kılgan izgiliklerimizin şatlığın, kuvanışın kıyamette kururge nasip etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İ Rabbim, izgi Ramazan aylarında tutkan urazalarımızını, Ya Rabbim okugan taravih namazların, bergen sadakalarımızını, kılgan tevbe istiğfarlarımızını, Ya Rabbim, sina bulgan
ялварып сораган дуаларыбызны рәхмәтең белән кабул итсәң иде. Я Раббым, сөйле пәйгамбәребез кем изге Рамазанда көндезләрен руза тотты, төннәрен кыям торды, аның гынахлары кичерелер дип безне сөендерде. Я Раббым, безне гынахларыбызны кичереп сөендерсәң иде, гафу итсәң иде. Бездән дуа өмет итүче, вафат булган әтиәниләребезнең дә, әби-бабайларыбызның да, ирхамсыз туганнарыбызның да, остазларыбызның, галимнәребезнең, заманында шушы мәчетләр, мәдрәсәләрне торгызучыларның да, Я Раббым, 90-нчы елларда, авыр елларда, Раббым, Я Раббым, курыкмыйча, Я Раббым, бирешмичә, шушы мәчетне яңадан, мәдрәсәне яңадан кайтарып биргән, Я Раббым, Исхак хәзрәткә, Я Раббым, аның тарафдарларыннан да, кемнәр вафат булса, аларның барысыннан да үзең разый булсаң иде. Бәндәчелек белән кылган хаталарын кичерсәң иде, Раббым, гафу итсәң иде. Я Раббым, безгә аларның рухларын онытмыйча һәрдаим дуа кылып яшәргә насип итсәң иде. Я Раббым, балаларыбызга, аныкларыбызга, киләсе нәселләребезгә тауфик бир, хидаят бир. Аларны күфрлек, динсезлек афатыннан Раббым сакласаң иде, Я Раббил Галәмин. Я Раббым, син дуаларны кабул итүче, мәчетләребезгә, мәдрәсәләребезгә бәрәкәт бирсәң иде. Айда урында шушы мәчетләргә, мәдрәсәләргә хәйр садака алып килүчеләргә, ифтар кылдыручыларга, Я Раббым, үзең рәхмәтләреңне насип итеп, тәннәренә сихәтлек, җаннарына тынычлык бирсәң иде. Я Раббым, казаныбызга иминлек бирсәң иде. Раббым, тынычлык бирсәң иде. Раббым, Татарстаныбызга, илебезгә, дөньябызга, Я Раббым, сугыш афәтләрен бирмә. Иминлек бир, тынычлык бир. Өлкән буынны хөрмәт итеп яшьләргә, өлкән буынга яшьләр өчен изге дуа кылып, сабыйларга мәрхәмәтле булып, Я Раббым, безгә яшәргә насип итсәң иде. Я Раббым, син дуаларны кабул итүче, җитәкчеләребезгә михрбанлык, гаделлек, аяк акыл, хикмәт бирсәң иде, Я Раббил Галәмин. Я Раббым, үзең разый булган сүзләрдә, үзең разый булган гамәлләрдә булып, безне күфрлек афатыннан, ширк афатыннан, җахилият афатыннан, тәкәбберлек афатыннан, көнчелек афатыннан, Я Раббым, сакласаң иде, безне ул афатлардан имин кылсаң иде. Я Раббым, дуаларыбызны кабул ит. Безне үз рәхмәтеңнән ташлама. Һәрдаим сиңа гына дуа кылып, сиңа гына кул булып, синең рәхмәтеңдә яшәргә насип итсәң иде. Амин. Раббана тaqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Аллаһ Таала кабул итсен.